Xayrlı gün isemiz hürmetli kollegalar, Галиәскер Камал театрының 117 сезоны ачылышына багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез. Һәм безнең бүгенге спикерлар Фәрит Рәфкат улы Бекшәнтәев, Галиәскер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры, Илфир Илшат улы Якупов, Галиәскер Камал театры директоры, шулай ук Айдар Талгат улы Җаббаров, Галиәскер Камал театрының режиссеры. Фәрит әфәнде, иң беренче булып сүз сезгә. Быел Камал театры ничә премьера чыгарачак, нинди яңалыкларыгыз бар? Хәерле көн. Арыгызга да бүген бигрәк тә халык күп икән. Бу кызык күренеш. Гадәттә бер 5 кенә кеше утырадыр бу юлы. Чөтә күп. Бу сөендерә торган факт. Күрәсең, Галиәскер Камал театрының сезон ачылуы нанда вакыйга. Безнең өчен беренче чиратта безнең өчен бик зур вакыйга. Чөнки без бу юлы иртәрәк ачылабыз, 9 сентябрьдә. Ни өчен икәнлеген минемчә Илфир Илшат үзе җавап бирер. Мин ул сорауга җавап бирергә әзерләнмәдем. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә, Татар-информга рәхмәт. Нинди яңалыклар? Әлбәттә, яңалыклар театр өчен, ул тамашачы өчен иң зур яңалык, ул әлбәттә яңа премьералар. Беренче премьера безнең кече сәхнәдә булачак. Кече сәхнәдә, әлбәттә 9 сентябрь Зәңгәр шәл белән без традицион ачып җибәрәбез. Зәңгәр шәл белән. Анда бернинди дә яңалык юк. Зәңгәр шәлдә. Менә октябрь аенда Айдар Заббаров бик кызыклы гына әсәр өстендә эшли. Бу авторының Япониядән, япон авторы. Ничек точно аның авторының исеме? Коки Митани. Но без аны барыбер үзебезчә татарчага тәрҗемә иттек. Исемен һәм менә киңәшләшеп, исеме бүгенге көндә Көл дип атала. Көл. Не в смысле смейся, а в смысле пепел. Көл. Аның менә премьерасы 20-ләрендә, диме, октябрьнең 22-23-дә булачак. Анда катнашалар 2 генә актер, Алмаз Бурганов белән Эмиль Талипов. Режиссер Айдар Заббаров. Калган программада күреп ала. Шуннан соң без сентябрь аенда, сентябрьнең 20-ләрендә без бик зур фестивальдә катнашабыз. Санкт-Петербургта. Бу фестивальне оештыра Александринский театр оештыра. Бу халыкара милли театрларның фестивале. Россиядән 2 генә театр катнаша. Якутия театры, Якутиядан театр һәм менә безнең татар театры катнаша, Галиәскер Камал театры катнаша. Калган илләрне әле пока мин точно әйтә алмыйм, әле килеп җитмәде безгә төгәл программасы. Ләкин беләбез, анда по-моему Грециядән килә театр. Чит илләр бар анда театрлар. Россиядән менә 2 генә театр. Без алып барабыз Махмуд Галәүнең Балганчык еллар мөхаҗирләр әсәрләре буенча эшләнгән 2 өлешне. 2 генә өлешне. 3нче өлешен кушып, без аны премьерасын Марсель Салимҗановның туган көненә ноябрь аенда күрсәтәчәкбез тулысынча. Чөнки менә Санкт-Петербургка хәтле без өлгермәдек 3нче өлешен. Но менә тулысынча без ноябрь аенда 3 пәрдәсендә күрсәтәчәкбез. 2 тәнәфес белән. Бу чыннан да бик зур. Мин бу юлы ул сүзне бик яратмасам да проект дип әйтер идем, зур проект, чөнки әсәрнең күләме котычкыч зур. Әлбәттә бөтенсен кертеп булмаса да, ләкин шулай да без аны 2 генә пәрдәгә сыйдыра алмадык. Шуңа күрә ул 3 пәрдәдән торачак. Вакыт буенча где-то 3 сәгать ярым. Менә шундый зур әсәрне без сәхнәгә менгезәбез, тамашачыга күрсәтәбез. Бу инде 2нче премьер булды. Шуннан соң без гастрольгә чыгып китәбез Уфага. Пандемия аркасында без Уфага бара алмадык. Күчерелгән. Ниһаять менә
Белмим инде, әйтергә дә куркыныч. Ләкин без әзерләнәбез. Бага ноябрь айында премьера чыгуга ук, без инде 9-ында ук инде тияләбез дә китәбез. Шуннан соң Айдар Забаров, Амирхан Еникинең Рәшә дип исемләнгән повесть буенча инде аны теге сезонда ук репетицияларны башлаган иде, ул беразны тукталып торды. Ул аны яңадан менә башлаячак һәм без яңа ел алдыннан ул әсәрне дә күрсәтергә исәп бар. Аның бик катлаулы сценографиясе, шуңа күрә беразны тоткарланды аның менә чыгарылышы. Бу юлы инде без Айдар да, үзе дә әйтер. Шуннан соң без сөйләшә алып бардык Бурятиядән режиссер белән. Ул Сайджин Бажанова Сайджин, Жамбалова Сайджин Жамбалова. Аны безнең тамашачы белә. Ул Кариев театрында Назим Хикмәт әсәре буенча спектакль чыгарган иде. Бик зур уңышка ия булды ул куелышы аның. Учыннан да бик кызыклы режиссер. Бигрәк тә ул Милли театрыннан. Безнең өчен анысы да бик мөһим. Һәм менә ул да где-то февраль-март апрель айында ниндәй әсәр өстендә эшләячәген мин әле пока сезгә төгәл әйтә алмыйм. Әле пока сөйләшү бар. Ул бүгенге менә вакытта Буада лабораториядә катнаша. Менә шуннан соң кадр 8-ләренә хәтле җавап бирергә тиеш, ниндәй әсәр булачагын. Шулай ук менә моннан 2 ел элек бугай, 1 ел элек булмаса, яшьләр драматургиясе безнең конкурс, 1 ел элек конкурс узган иде. Анда төрле әсәрләр катнашты һәм безнең Рамил Гараев режиссерыбыз, театрның режиссеры, бик кызыксынды. Булат Бинкинның Татар Трип дигән әсәренә тукталды. Менә шул әсәр өстендә бүгенге көндә репетициялар бара. Менә кыска гына, минемчә бер нәрсә дә төшеп калдырмадым. Монда юбилейлар әлбәттә. 17нче сезон юбилейларга бай. Менә безнең 95нче елда чыккан бер курс, ике актер юбилейларын 50 еллыкларын уздырдылар. Инде Радик Бариев белән Илтар Мөхәммәтгалиев. Менә аларга тагын аларның курсташлары 3 кеше быел шулай ук, бу сезонда, быел түгел, бу сезонда юбилейларын уздыралар, 50 еллыкларын уздыралар. Ул Фәнис Җиһаншин, Миләүшә Шәйхетдинова һәм Минвәли Габдуллин. Шул ук вакытта менә юбилейлар мин карап торам. Ринат Таҗетдинов, Равил Шарафиев, Зөлфира Зарипова, Фера Ягберова, Гөлсем Исанголова. Аларның юбилейлары. Нишләр без белмим. Бик күп юбилейлар. Юбилейлар уздыру ул спектакль чыгарудан да авыррак. Чөнки гел нәрсәдер уйлап та барырга кирәк, яңалык ниндидер кирәк. Юбилейларлар бик күп. Менә шул яңа татар пьесын без игълан иттек, аның конкурс бара, әсәрләр килеп тора. Сезон ахырында безнең өчен, минемчә, тулысынча без Наурыз фестивален уздырырга исәпләйме. Менә бөтен спектакльләрне чакыртып, коллективларны чакыртып, Наурызны зур итеп уздырырга теләк. Һәм бу юлы шундый менә фикер килде безгә. Бу юлы Наурызны багышларга Кавказ театрларының фестивале, театрларына. Ул Кабардин-Балкария, Карачай, Владикавказ, Дагестан, Чечня. Инде кайберәүләр белән сөйләшү булды. Чечня ризалашты. Балкарлар инде алар безнең туганнарыбыз, телләребез дә бер. Алар инде без, Владикавказ белән без күптән дуслар, Кара Чикмән заманнан 2002 елдан соң. Шуңа күрә алар чыннан да бик теләп киләчәкләр дип уйлыйм һәм программа бик кызыклы булачак Наурызда бу юлы. Фәрит әфәнде, ни өчен менә Кавказ театрларына багышларга булдыгыз? Ни өчен менә Кавказ театрларына? Якын арада алар безне Чөнки без багышлап инде булса. Буразына онытылды, без бит күбрәк менә теге якка карый идек, Алтай яклары, Хакас, Казакстан, Үзбәкстан, менә бу якны без ничектер
калдырдык, игътибарыбыздан мәхрүм булды. Шуңа күрә мин искә төште, чөнки менә беренче фестивальләрдә катнашты, Балкар театры килгән иде, катнашкан иде алар. Владикавказ белән, менә ниндидер яңалык кертәсе килде. Менә бу минемчә бик зур яңалык булачак. Алар өчен дә аннары монда тагын бер сәбәп бар. Чөнки Кавказ ул гомумән катлаулы регион. Һәм театрларда да аларның ситуация катлаулырак. И ничектер аларга бәлки ярдәм итәргә аларны бик аз күрәләр. Менә Татарстанга килеп үзләрен күрсәтсәләр, минемчә аларга да ниндидер күтәренкелек бирәчәк. Шул ук Иҗат вакытта ягында. төрки театрларда кала. Безнең Нәүрүзнең бар иде инде шундый гадәте кайсыдыр илгә багышлау, кайсыдыр регионга багышлау. Без Якутка да багышладык, Якут театрларына да, Якут театрларын күбрәк килдек, алар еракта, шуңа күрә килә алмыйлар монда Рәсәйнең үзәгенә дип. Шуңа күрә без инде кайбер регионнарга багышлыйбыз. Төрки булмаган регионнарга да, чөнки гел төркиләрдә генә булсак, ул безнең өчен дә тамашачы өчен дә кызык булмас иде. Һәм әлбәттә инде бергәләшү, бәйрәм ясау бергә ул кирәк. Илфир әфәнде, сез сүз алгач инде, ни өчен 9 сентябрьдә шулай иртә сезонны ачырга булдыгыз? 9 сентябрь җомга көн, ул Камал театрының традициясе, җомга көнне сезон ачу. Әйе, әлбәттә бөтенесе театрдагы артистлар да Фәрит Рафкатович та сорый. Нигә менә 9-нда сорыйсың ачырга дигәч, чыннан да иртәрәк сезонны ачу кирәк. Без инде бу сезонны ачу ул ниндидер бер бәйрәм ясыйбыз. Шул ук вакытта артистлар инде 8 августтан отпускларыннан чыктылар. Без инде август азагында республика көнендә бик күп спектакльләр күрсәттек. Шуңа күрә 4 спектакль күрсәттек. Шуңа күрә һәм Казан, һәм вакыт, хәзерге вакытта инде ул үзгәрә. Безнең Казан ниндидер туристический потоклар күбәя, һәм туристлар бик күп, шуңа күрә дә алданрак ачырга тәкъдим иттем. Аллага шөкер, Фәрит абый кабул итте. Белмим нәрсә өчен кабул иткән, кабул итте инде. Һәм монда унутмаска кирәк, әле шул ук вакытта Пушкин картасы да бик актив эшли. Татарстанда без әйтик, шул ук вакытта лидерлар да бу Пушкин картасы белән кулланучыларга безнең һәрбер спектакльдә без һәрбер чарабыз театрда үтәме, ул Шәрык клубында үтәме, алар барысы да аккредитация алган Пушкин картасы буенча. Һәм әлбәттә аны ата-аналарга бигрәк тә мин игътибар итәр идем, балаларына 14 яшь тулганнарга, паспорт алганнарга Пушкин картасын ясасыннар иде. Чөнки минем кызыма да олысына 14 яшь тулды һәм ул паспорт алды да, шундук без Пушкин картасын ясадык. Һәм әмма дә ләкин Камал театрына китмәде, Питерга барып, шунда музейларга барды һәм театрларга барып карады. Чыннан да ул бик уңайлы һәм бик кирәкле әйбер дип саныйм. Бу шундый форсатны файдалану. Шулай менә Шәрык клубы турында әйтеп киттем. Мультимедиа интерактив клубы, Шәрык клубы театр тарихын кызыклы иттереп күрсәтү, тамашачыга, туристларга бик актив эшләп килә. Шунда да анда да безнең әлбәттә инде Пушкин картасы да эшли, барысы да эшли. Килсеннәр иде тамашачылар, күрсеннәр иде, белмибез дип әйтүчеләр дә бар. Без хәтта инде рекламада җибәрәбез, түләүле рекламалар телевидениеларга җибәрәбез. Монда да әйтеп китәм. Андый комплекс, андый мультимедийный җир әлеге вакытта Рәсәй буенча да юк. Моны бик күп Рәсәй театрлары, директорлары, җитәкчеләре, сәнгать җитәкчеләре килеп әйтәләр безгә. Без әлбәттә инде кунакларына һәрберсен алып барабыз анда. Менә шулай. Һәм анда хәзерге вакытта күп чаралар, очрашулар планлаштырабыз һәм ул очрашуларны әлбәттә интернет шелтәрендә, Камал театры сайтында, телеграм каналларда күзәтеп карарга мөмкинчелек бар. Аннары сезнең узган сезонда музыка һәм театр дигән яңа концертлар циклы да булды. Бу сезонда алар буламы? Алар да була. Менә хәзерге вакытта безнең яшь дирижер
баш дирижер Данияр Соколов программасын уйлап бетереп, 9 октябрьдән башлана аларның шулай сезоны. Мында аларның гына айрым дип әйтеп булмый, чөнки оркестр һәм театр спектакльләрдә катнашалар һәм аларда гына инде 9 сентябрьдә Зәңгәршәлдә толы составта уйнаячаклар. Һәм тагын бер яңалык 9 сентябрьдә кичке 6-дан біз шундый кызыклы бір арт-объект куячакбыз театр каршына. Ул ниндидер шундый бір яңалык дип әйтермен, дип әйтимме, ул бары тик 3 көн генә торачак. Ул арт-объектка килеп, һәр кеше үзенең теләкләрен яңа сезонга, 113 сезонга язып калдыра ала. Нинди булачак ул арт-объект, сез инде 9 сентябрьдә килеп күрә аласыз. Бик кызыклы һәм монда бөтенесендәген теге Фәрит абый әйтә, спектакль турында сөйләргә кирәк, спектакльне килеп карарга кирәк. Шуның кебек үк инде безнең чараларда тамашачыларыбыз, сез дә шул ук вакытта журналистлар килеп карасагыз, әйбәтрәк булыр иде. Рәхмәт сезгә. Айдар, сүзне сезгә тапшырабыз. Менә алда әйтеп узылган Көл һәм Рәшә премьералары хакында бераз гына тирәнтебрәк, Фәрит абый кушмаса да, алайда тирәнтебрәк сөйләсәгез иде. Юк, премьера турында, спектакль турында сөйләмәскә килеп карарга кушасыз, ләкин алайда. Алай димәдек. Фәрит абый әле генә шулай дип әйтте. Так, беренче премьера шул. Көл исемен куштык инде без. Аның тулы исеме Көлке академиясе, Академия смеха дип атала. Без шул Көл сүзен ике төрле әйтеп була бит инде. Көл смейся да, Көл пепел. Без шул Көл пепелга тукталдык. Гомумән анда бик катлаулы теманы күтәрәбез. Һәм инде мин шул Гаяз Исхакыдан ерак китә алмыйм кебек. Гомумән 20нче гасыр шәхесләребез ничек цензура үткәннәрен турында уйлап, күп кенә шәхесләребез цензура басымы астын үткәннәр. Менә бер генә шундый кызыклы факт, шул әсәр өстендә эшләгәндә, менә Гаяз Исхакыйның 200 елдан соң инкыйраз әсәрен бүгенге көндә без 3тән 1 өлешен генә белеп укыйбыз икән. Аның 3тән 2 өлешен Петербургта яшәүче Смирнов дигән цензор 3тән 2 өлешен кыскарткан. Һәм аның тулы варианты һаман без аны белмибез. Һәм шундый очраклар күп кенә булган 20нче гасырда. Шуңа күрә безнең темада шул теманы уйлап, шулай спектакль чыгарып, спектакль өстендә эшлибез. Һәм инде Рәшә, Амирхан Ниники, декабрьдә Алла бирсә, килеп күрерсез. Шул сорауларыгыз булса. Димәк, ансы турында гомумән сөйләмибез, ярый. Алайса, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Если надо, я могу тоже по-русски. Да, на русском языке коллеги тоже есть. Умеем. И у нас есть в театре синхронный перевод на русский и английский языки каждого спектакля. Мы открываем наш театральный сезон 117 9 сентября. Да, действительно, впервые мы так в сентябре рано открываемся, хотя нет, мы открывались после пандемии даже в середине августа, хоть и на 50%. Но театр уже в дни республики играли мы спектакли, артисты, слава богу, вышли с отпусков живые, здоровье, набравшись сил. И 5 премьер готовятся в будущем сезоне. 9 сентября перед театром откроется на небольшой срок арт-объект, где наши зрители могут оставить свои пожелания. Также активно работает наш мультимедийный комплекс Шары-клуба, где проходят и планируются разные мероприятия, разные встречи. Также музыкальные вечера
мы планируем там организовать. У нас впереди гастрольные тоже есть планы. Это, как Фарид Равкач сказал, это участие в фестивале в Санкт-Петербурге в сентябре. 21-22 мы будем играть, и для зрителей, которые проживают в Санкт-Петербурге, тоже будет интересно посмотреть этот спектакль. Также в ноябре гастроли ожидается в Уфу. Они отложены из-за пандемии с прошлого года. Также на следующий год уже, календарь на следующий год, планируемся по Закаме. Традиционные наши гастроли по набережным Челнам, возможно, Нижнекамск, возможно, ближайшие города там будут. И активно у нас работает пушкинская карта для возраста с 14 до 22 лет. И я призываю родителей, чтобы они подсказали детям сделать вот эти вот пушкинские карты для того, чтобы посетить не кафе, не рестораны, не кальянные, а театры и музеи, и другие учреждения культуры. Вот. Спасибо вам большое, Ильфар Ильшатович. Уважаемые коллеги, переходим к вашим вопросам. Да, конечно. А сколько можно задать вопросов? Ну, давайте начнем с первого, а там посмотрим. Я хотел сначала уточнить Фариту Равкатовичу, наверное, вопрос. Если можно, по-русски ответьте. Вот у вас раньше был спектакль «Таблетка от коррупции», по-моему, называется, дай бог памяти, не помню режиссера, музыка Низамова, Зиганшин прекрасно играл, прокурор был такой великолепный, там выходил на сцену. Потом спектакль куда-то исчез. Вот, он еще появится, и почему исчез, если... Все спектакли куда-то исчезают, мы даже сами не знаем, где они сейчас живут, ли вообще. Есть они это в Ютубе. Нормально, это нормально, всегда в театре у каждого спектакля свой какой-то срок жизни, как и у человека. А? Ну, может быть, это уже будет время покажет, если это действительно следующее поколение людей вдруг заинтересуется этой пьесой, то, наверное, появится. Интересует, можно еще по поводу вот всех спектаклей, премьер вот на русском, только не без спойлеров, в смысле не рассказывать сюжет, а вот какую-то идею спектакля и почему, и Кайдару тоже вопрос, я не знаю, извините, отчество вашего, вот, тоже, почему именно эти темы выбраны? Вот и в случае... А можно вам вопрос? И вы не представились. Дмитрий Смирнов, «Казанские ведомости». Вот теперь понятно. Все, спасибо. По поводу идей, мы тут, мне кажется, солидарны с Айдаром. Мы никогда идею не рассказываем, потому что идея должна появиться у тех, кто смотрит. Мы не транслируем идеи. Мы рассказываем истории, а идеи пусть формирует сам. Хорошо, тогда почему вы вот выбрали вот именно этот период, там конец XIX века, и почему тоже, ну почему эта тема заинтересовала вас? Меня это вот эта тема. То есть и по вашему спектаклю, и по его спектаклю? Ну это очень долгий разговор на самом деле. Но правда, это очень долгий разговор в двух словах, как скажешь. Я к этому произведению готовился почти 20 лет. Почти 20 лет назад я прочитал это произведение, и меня с этим произведением познакомил Салимжанов Марсель Хакимович. Он мне это указал на это произведение. И вот, прочитав, я уже 20 лет готовился к этому, и поэтому. Почему? Ну, потому что я считаю, что это одно из самых выдающихся произведений татарской литературы. Оно полно загадок. Помимо исторического контекста, там она на самом деле очень современная история. Вот и все. Мы все равно рассказываем о том, что сегодня нас беспокоит. Мы об этом и рассказываем. И если то, что происходило там 2 века назад или 3 века назад, оно и сегодня беспокоит, оно стыкуется с сегодняшним временем, то тогда стоит об этом рассказывать. Ну, мы не любим слово «актуальное». «Актуально» как-то не очень звучит «актуально». Да?
Вот. Ну, про пепел, по-моему, он уже сразу все рассказал про пепел. Весь спектакль уже рассказал. Ну, конкретно, да, там кроме Исхаки еще другие есть наши великие, которые попадали в какие-то истории, связанные с цензурой. И есть какие-то моменты, которые в меня очень попали. Например, там Тимиргалин рассказывал, как был момент, когда сжигали книги. Этот момент как-то в меня попал. Следующий вот про Исхаки, что вдруг, что человек из Питера сократил его произведение настолько, что он был готов поехать и убить его. Он действительно ходил, и его остановили друзья, он собирался поехать в Питер и расправиться с ним. И, вот, и другие там моменты, какие-то и Тукая тоже какие-то просили заменять какие-то строки. И как-то так все накопилось, и возникла эта пьеса само собой, и мы про это просто думаем, размышляем, как должно быть, какие-то размышления. Да, я вот еще спрошу, извините. Ну, то есть эта пьеса дает ответ на этот вопрос? Какие должны быть взаимоотношения цензора и автора? Или это открытый финал? Это открытый вопрос. Еще можно я все вот последний вот про трип еще расскажите хотя бы. Тут просто очень кратко написано по-русски, хотя бы про что это? Какие времена там? Ну, там вот со временем действительно все достаточно сложно, потому что там двое молодых ребят, они вот именно перемещаются с одного времени в другое попадают, и в будущее, и в прошлое. И вот они проходят какие-то такие этапы, связанные, в общем-то, с обществом, что происходило в обществе в это время. И вот они молодыми людьми каким-то образом как-то переносятся и, там, в начало века, в середину века, еще куда-то, и сталкиваются. Вот такая история. Еще вопросы, пожалуйста, уважаемые коллеги. Татаринформ. Сұрау Фәрит Рафкатовичка. Мөхәҗирләрнең без бер өлешен карадык инде. Ашык репетиция вариантында бу тулы спектакльдә үзгәрешләр кертеләме, караган кадәрне, әллә дәвамы гына куеламы? Тагын икенче сорау, Яшьләр вторнигы дигән бик шәп проект бар иде. Ул быел булачакмы? Һәм яңа елга балалар өчен спектакль көтеләме? Мөхәҗирләрдә үзгәрешләр әлбәттә булачак. Молодежный вторник турында Яшьләр тукталышы минемчә без пока туктатып тордык, чөнки хәзер яңа әсәрләр кирәк. Менә безнең татар триптан башка әлегә юк. Бер әсәр белән генә яңадан оештырырга минемчә мәгънәсе юк. Шуңа күрә көтәбез, бәлки менә бу яңа конкурста яшьләрнең әсәрләре булгач та, әлбәттә бу безнең өчен бик кызыклы да, шул ук вакытта мөһим дә. Әйбәт сорау. Тагын нинди Яңа елга ниләргә? Спектакль куеламы? Гадәттә куя торган иде. Без ул мәсьәлә буенча сөйләшәбез. Чөнки без кадәр җыелышып бәхәсләшәбез дә. Чөнки бу яңа ел кампаниясе һәрбер театр эшли, безнең Яшьләр театры бар, Урыс Яшьләр театры, ни бар, филармониялар, бөтенсе эшли, Әкият театры бар, бик актив эшли ул мәсьәләдә. Шуңа күрә кирәк микән ул менә бездә? Кирәк диләр журналистлар, һәм менә үзем дә үз Мин исемемнән җиткерермен, безнең администрациягә җиткерермен. Без үзебездә мәсәлән кечкенә малай белән яңа ел спектакленә килдек, бик рәхәт. Бөтен театрларны йөреп чыктык, шуңа күрә кирәк. Хөрмәтле коллега, Сөембикә журналы. Фәрит Рафкатович, Сөембикә журналы. Айдарның 2 премьера бу сезонда, сезнең берәү, әле ул теге сезонда эшли башлаган. Сез үзегез тагы бер премьера куярга уйлыйсыз, безне сөендерәчәк. Мин чыгарсам 20 елда. Мин 20 ел эшлим. Мин тагын бер 20 ел ялый тарыйм.
Яхшыннан да бик катлаулы әсәр һәм күләме дә әйттем бит. Шуңа күрә мин әле пока мин үзем дә ул сорауны хәзер бирмим. Сорыйлармы әйтәм, туктагыз әле, менә моны чыгарып бетерим әле. Аннары күрсәтер, аннары әйтәм, конкурс бара. Конкурстан әсәрләр булыр дип ышанам. Шуңа күрә дырмыт әле пока юк куймадым. Башымны шул. Здравствуйте, Бизнес онлайн. Я вот хотела адресовать вам вопрос. Помнится, когда вы отмечали свой юбилей в театре, один из ваших коллег из Москвы, вроде как, дословно я не помню, но смысл был таков. Он сказал, что, приехав в Татарстан, в Казань, он увидел, что театральная жизнь, она как-то тишь да гладь, все спокойно работают, в то время как в Москве они очень сильно боятся, что вот один спектакль отменят, другой снимут, там как-то вот в актерском составе тоже произойдут какие-то изменения. Вот вы согласны с тем мнением, что в Татарстане вот в этом плане как-то более спокойнее работать? Да, пока спокойно. Вот, что касается отмены спектакля, сейчас, допустим, отменили в Москве спектакли Дмитрия Крымского. Вот что вы думаете по этому поводу? Но не Крымский, он Крымов. Крымов, да, извините. И что я должен сказать? Нет, как вы вообще оцениваете? Плохо оцениваю. В каком смысле? Во всех смыслах. То есть стоит ли вообще отменять спектакли? Не стоит. Хорошо, ладно. Все ответил? Да, вполне. Рахмет. Еще вопросы? И мне вот подсказывают, что у нас еще есть ролик какой-то приготовлен. Давайте мы сейчас отвлечемся на ролик, и если будут вопросы, потом продолжим. Кайталар ниһаят. Хәерле сәгатьтә. И тишина, да. Ярым. Әлбәттә. Так, Илфир Рилшатовичка сорау. Яңа бина мәсьәләсендә тагын ниндидер яңалыклар юкмы? Хәзер нинди стадияда? Һәм тагын Фәрит Рифкатовичкадыр. Быел яңа артистлар алынмадымы?
ремонт буенча түгел, яңа төзелеш буенча ул бара, хәзер проектирование этабында, һәм без ТГП белән тыгыз элемтәдә һәм шул Bauhaus дигән җиңгән компания белән эшлибез. Менә хәтта без театр технологияларын Рәсәйдә ясаучылар үзләренең заводлары булган фирмаларны күзәтеп, карап, һәм инде Bauhausга әйтеп, үзебезнең теләкләребезне кем белән безнең шисекле, менә берничә компания без аларга атадык. Алар инде карыйлар анда, алар белән ничегрәк эшләп була, чөнки ул проектны ясау гади генә түгел, катлаулы эш һәм һәр компания дөрес иттереп театр сәнгатен белә торган булырга тиеш, һәм технологияларны һәм безне ишетә торган булырга тиеш. Шуңа күрә без тәкъдим иттек һәм эш бара, Аллаһка шөкер. Тукталмады. Көн сайын ниндидер хәбәрләр килеп тора. Барсындагы без ничек безгә әйтмичә бер адым да эшләнми. Шунсында әйтеп китәсем килә һәм безгә әйтеп эшлиләр бөтен әйберләрне. Шулай? Пока. Еще вопросы, уважаемые коллеги? Да, вопрос есть такой. Вот на днях депутат Госдумы направил в определенные театры запрос на тему, когда в театрах Москвы появятся спектакли на тему спецоперации на Украине. Вот стоит ли в Татарстане, в частности в Камаловском театре, ожидать постановки именно на эту тематику? Я не слышал о таком постановлении, я не знаю даже. Нет, это не постановление, он запросил. Кто? Депутат Госдумы, будут ли такие спектакли ставиться, когда они появятся в театрах. Вот исходя из этого, я переспрашиваю, в Татарстане, в частности, в Камаловском... Вы депутат? Нет, я как журналист интересуюсь, будут ли спектакли в Татарском театре ставиться на тему спецоперации на Украине. Я не знаю. Что могу ответить? Может быть, директор тогда ответит. Я тоже не знаю, если художественный руководитель не знает творческий. Но для того, чтобы спектакль получился, нужен, наверное, пьесы, материал какой-то. Без материала-то мы ничего не сможем сделать. Поэтому вот конкурс новой татарской пьесы, может, что-то там напишут. Это уже зависит от материала. Спасибо. Сұраулар бар, рахмет. Фәритхат, сезгә сорау бирәсем килә. Сез әйттегез, быел яшьләр килмәде дип әйме. Ул талантлы яшьләр булмаганлыктанмы, әллә труппага кеше кирәкме, тулымы состав? Ну, беренчедән чыннан да труппа тулы, вакансиялар да юк. Бу беренчедән, икенчедән без бит инде ничектер үзебезгә әзерлибез. Мин укытам, менә безнең артистлар укыталар. Biz 5 ел сайын, 4 ел сайын, 5 ел сайын яңа кешеләрне алабыз, алырга тырышабыз. Безнең ничектер шулай кертелгән инде ул. Да буыннан буынга, менә былтыр гына 5 кеше керделәр труппага. Менә хәзер мин тагын бер курс укыта башладым театральный училищеда. Менә алар һәр 2нче ел укый башладылар. Менә алар тәмамлагач, бәлки менә алардан аларбыз труппага. Әле пока аннары вакансиялар просто реально юк. Киләләр, мин аны җибәрәм Илфир Ильшатовичка. Әйтәм, орын юк. Рәхмәт, тагын сұраулар. Безнең сұраулар шуның белән тамам. Можно один вопрос последний? Вот вы, как глава Союза театральных деятелей, будете вмешиваться в конфликт, который сейчас возник в театре Кариева между главным режиссером и директором учреждения? Ну, я думаю, что не очень правильная формулировка вопроса вмешиваться. Вмешиваться, конечно, не буду. Вмешиваться. А как-то попытаться урегулировать этот конфликт, конечно, буду. И мы, в общем-то, над этим работаем. Мы и встречались, и разговаривали. Конечно, обязательно. Но Спасибо не большое. Вмешиваться лучше не надо. Добрый день, Альбина Нуриева, блогер. Вопрос, наверное, больше для вас, Фарид Рафкатович. У вас в театре
у нас даже в театре, можно так сказать, очень много действительно очень хорошо, качественно поющих актеров. И не было ли у вас мысли, возможно, создать какой-нибудь музыкальный спектакль на хорошем уровне, с действительно классным сюжетом и классной подачей? И в то же время, например, вы знакомы со многими режиссерами из других городов, из других стран. Можно было бы, к примеру, для такой коллаборации пригласить кого-нибудь, например, даже того же самого Дмитрия Чернякова, вместе с ним что-то классное, интересное поставить. Не было ли таких мыслей? Ну, Митя Черняков далеко. Но он очень хорошо себя показал вот в последнем сезоне. Да, я знаю, что хорошо показал. Мне кажется, это было бы очень громко, очень значимо, знаково и очень интересно. Ну, я не думаю, что он возьмется за мюзикл. Он, в общем-то, сейчас больше операми занимается, хотя он драматический режиссер. Вот, но не то, чтобы планы такие есть, но желание есть. Желание есть. Желание есть. Ну, опять же, это нужен материал достойный, действительно достойный. Вот. И желательно, конечно, чтобы он был где-то наш материал. Да? Что-то вроде Сюмбике? Ну, нет, не надо Сюмбике. Да, чтобы это не было похоже, что якобы вот мы взяли это из театра балета. Сейчас же обычно так, как бы покупают, как бы, да, как это называется, весь контент покупают и как бы на своих артистов перекладывают. Хочется, чтобы это было авторски рожденное здесь рожденное музыкальное произведение. А я согласен, да, у нас сейчас поющих, но немножечко, конечно, спасибо, такой респект в нашу сторону. Поющих не так уж прям, чтобы мюзикл, знаете, чтобы работать в мюзикле, там нужны такие голоса и такие... И выносливость, да. Да, поэтому я бы не сказал, что у нас все-таки драматические актеры, и они поют, у них драматический вокал отличается от вокала, которому используют актеры мюзикла, допустим, да. Но я этот жанр, ну не то чтобы люблю, уважаю, но пока вот нету такого материала, который бы мог, и драматические актеры могли бы его, и в то же время, ну. Но в эту сторону есть, не то чтобы мысли, разговоры есть в эту сторону. Тем более, когда мы говорим о хорошо поющих актерах в театре Камала, мы все уже знаем, о ком идет речь, уже заведомо. О ком? Раиль Шамсуаров тот же самый, Ришат Ахмадуллин. То есть та самая вот плеяда действительно очень хорошей подачи, качественного пения, и в то же время прям все вместе. Ну, из взрослых артистов это, наверное, возможно, Радик Бариев. У него такой довольно интересный тембр, тоже мог бы как-то вписаться. Ну, в общем, идея очень-очень хорошая. Было бы здорово. Спасибо большое. Бекзур рахмат, хурматлы коллегалар. Демек, 9 сентябрь күні Камал театрында көрішербіз деген шулай тілекте қалабыз. Сізге яқшы сезон, бек көп тамашашылар. Һәм, әлбәттә, премьераларда да күрешергә ясын деген тілекте сол булашабыз. Бүгінге хәйрле мен күннәр баршагызга да.